Kişimizni devam ettiğimiz sahneye bileşilerimiz Gülnaz Gallamova hem İlmir Faridonovlar başkarında Başkurt Büyü Suvuyla. Siz yukarı Karış'ta yaşayıp ömür etken abruylu opabız Feniyep Şay Muhammedova'ya verirler. Rahim etiniz. Firzana, siz ahnafabiyle tercih yaşayı da ol. Beni uzdırıp ibartinde, seni diye. Firzana, seni son günümüzden 60 yaşın bilen kutluyoruz. Zalda da 60 yaşın tuturuslar bir girek köp. Olarga da isenlik, sağlık, tozalık tileriz. Firzana, 60'ını atlap bitkensin, 70'ge de barıp sit, 80'ni sikerip, 90'ını tuturup, 100'ge de barıp sit. Ondan hidayet kadar etken gerek, eğitirbiz, dağın da eğitirbiz sonunda, dağın kütme barıga. Size bir sana selametlik, imkire ve selametlik diliyoruz.
Алла сузып, бар диханга таратқан моң чишмәң бір қочанда сайықмасын. Аллаһы Тәгалә синәргә шушы тазалыгыңны саклап алып баруда, улыңа таяныч булып, ул сиңа таяныч булып яшәргә көч, куәт, кодрәт бирсен. Рәхмәт бирегез. Хөрмәтле тамашачылар, миңа кыйын да ул, әллә ничек бүләк җыярга кайткан кебегрәктер булып китте. Мәлегел фиалыктыр. Мин үзем дә кечкенә бүләк алып кайткан идем, Фәни апа өенә кертеп бирде мине дә. Шунлап та 2нче класста шушы сәхнәдә җырлый башладык. Без җырлый башладым. 41 ел үткән икән менә. 41 елдан соң безнең каршыбызга шундый олы гына кеше булып басып торам инде, карт кына кеше булып. Беренче укытучыларым Розалия апа, Гелемшина биюгә җырларга өйрәткән, икенче укытучым Әхнәф абый Шәймөхәмәтов. Әхнәф абыйның энергиясе, Әхнәф абыйның халыкны сәхнәгә тарта белү, безнең мин генә түгел, безнең авылның яртысы җырлый, бөтенесе спектакльдә уйный, бөтенесе яхшы итеп шигырь сөйли. Әхнәф абый, рәхмәт сезнең хезмәтегезгә. Безне сәнгатькә тартканыгыз өчен. Менә шушы кичкенә генә, балалар ничек сөйли икән ди. Шушы кичкенә генә сәхнәдән мин 50 кайларга барып җиттем. Күп сәхнәләрдә, зур сәхнәләрдә чыгыш ясарга туры килде. Ләкин мин шушы кичкенә генә сәхнәне гомрем буе сагынып яшим һәм иң яраткан урыным шушы изге урын сәхнә. Яшьлекләре бергә узган дус кызлары исеменнән сүзне Рәүлә апа Латыповага бирәбез. Рәхим итегез. Hürmetli Firzen apa, hürmetli bugünkü matur meclis türüne zinalgan barça konaklar, barça tamaşaçılar. Min Firzen apa bilen bir avulda, bir uramda, bir tübekte unutulmaz yaşlık yılların birge ötkergen şahitmin. Firzen apa tuğan avulun, halkın, onun matur tabiatını yaratkan kişi. 2016 yılının Ataysal rayon konkursunda көрсәткән tomosha Agit brigada ул безнең яшьлегебезнең кабатланмас тарихы. Бергә клубка йөргән көннәр, комсомол эшендә кайнаган учырлар, бергә җиләк җыйган чаклар, җиләк җыйганда матур итеп җырлавы әле дә бүгенгедәй хәтеремдә. Чәчләремнән иркәләгән синме әллә мөхәббәт, яшьлегемдә, сафлыгымда синме әллә мөхәббәт, синең генә исемеңне кабатлыймын мин кабат, бу дөньяда яшәвемдә син бит мөхәббәт. Чәчләремнән иркәләгән синме әллә мөхәббәт, шатлыгымда, сафлыгымда синме әллә мөхәббәт, синең генә исемеңне кабатлыймын мин кабат, тайрарара яшәгәндә мөхәббәт. Bir söz bilen әйткәндә, безнең төбәк яшьләре дус, тату, матур итеп яшәдек. Шуның өчен дә бүгенге концертта, аның иҗат кичәсендә махсус ерак җирләрдән, ерак Түмен, башкаларыбыз Уфа каласыннан кайткан Мәдәния апа, Кадрия апа, мөхтәбәр кызлары, Алинуровалар да катнаша. Махсус рәвештә алар бүгенге сезнең концертыгызга кайттылар. Кайттыңмы, Фирзән апа, яныбызга? Сихәт өстәп авыл халкына
Barыбыз да сине сагына. Син кайткач та синең яныңа яши карты урам буйлап ашыгалар абына. Син бит безнең якты йолдызыбыз, шушы җирдә туган кызыбыз. Сине көтә эзли күзебез, барып җитсен йөрәкләрдән чыккан олы сөю, кайнар хисебез. Кайт, Фирзәнә апа, ешрак туган якка, авылың, халкың сине сагына. Син кайтканын сизгәч хәтта кошлар да канатларын киереп кагына. Кайт син ешрак авыл хакына, сүнмәстер ул һәр чак дөрләр. Авылыңны сөю ялкының, еллар үткән сайын син яулыйсың мөхәббәтен авыл халкының. Ул бит синнән ала йөрәк ялкының. Искиткеч матур шигырь, рәхмәт Рәүлә. Чынлап та мин менә шушындай җылы иҗат кичәсе теләгән, нәкъ мин теләгәнчә бара. Рәхмәт. Фирзәнә апа, тагы да сезне китмәскә сорыйм. Сөз Фирзәнә Фәметдинованың югары карыш урта мәктәбендә эшләгәндә җитәкләгән сыйныф укучыларына. Алар һәрберсе районда һәм авылда эшләгән урыннарында үзләрен чын һөнәрманнар итеп танытты. Укытучылары кебек үк талантлары белән халык арасында абруй яулады. Рәхим итегез сәхнәгә. Исәнмесез, авылдашлар? Хөрмәтле Фирзәнә апа. Рәүлә апа, бездән соңрак та килгән кебек идең. Әмма ләкин теге безнең абына сөртенә килгәнне каян белеп ул шигырьне яза алдың син? Битеп дөрес килгәндә инде ул. Хөрмәтле Фирзәнә апа, менә шуннан да бүген менә шушы ялкынланып, дулкынланып килгән мәхәббәт тамашасы утыра шушы клубта. Алар инде бүген сезнең моңлы тавышыгызны гына тыңламыйлар. Алар үзләренең туганыннан башлап бәләкәйләре, олылары инде сез туганнан башлап кичергән тормыш юлларын барлап, юллап, рәхәтләнеп, шуларны искә алып утыра. Biz de күзләребезгә яшьләр килә. Без 32 укучы идек класста. Сезнең тыйнаклыкны алганбыздыр инде 32 бездә килмәдек. Без 32 бездә килсәк, ярты клубка урын калмас иде монда, шуңа күрә. Әмма дә ләкин менә шушы классташларыбыз бүгенге көндә biz аралашканда һәр вакытта да иң беренче, иң яраткан, иң сөйкемле класс җитәкчебез итеп сезне искә алабыз. Biz sizne her vakitte de mayak etip, özümüzün alga koyduk. Şuna göre de biz barımız da bəxitlibiz. Turmuşta siz üretkenşe, siz turmuşta kişi bulup kalığız, turmuşta urun tabığız deyip ettigiz. Bugün özümüzün ballarımızı da biz şulay terbiyelibiz. Turmuşta urun tapsınlar, turmuşta kişi bulup kalsınlar deyip. Mine indi Firzan apam, mine şuşu icad kişesine gelir aldığından indi söyleşəbiz. Матур итеп открыткалар язырга тырышабыз инде. Бу открытканы битерип укып булмаячак. Ни өчен дигәндә, үзе бик узак инде. Без бу открытканы ничек яздык? Сөйләшә торабыз. Бер классташыбыз бер фикер әйтә, икенче классташыбыз икенче фикер әйтә, өченче фикер әйтә инде. Монда килеп туды инде 2 табаклык безнең искә алу сезгә булган бүтән яхшы ихтирамыбыз. Каты кутуларын кертмәдек монда. Шуннан бүгенге көн бит инде безнең теге цифровые технология диләр бит инде. Шушы үзебезнең булган ой фикерләребезне, сезгә мөхәббәтебезне менә шунда барлый
Мына шуның мөгешіне келіп шықты сіздің ең матур фотографияңыз. Біз бүгін мына шуны сізге ихтирам yüzünden истәлік етіп тапшырабыз енді. Мына шушында yazılған сөздер ол bir nida turmay deb aytib bilmaydi, bik ko'p tura olaymi. Әмма да ләкин безнең уйларыбызның ширеге дә юк инде монда. Фирзан апа сынап та менә шул хәтле менә теге әйтәсе килә тора, шыккан кеше һәрберсе әйтә тора бит инде монда. Сәхнә кысык дип уйлап утырам, әллә ничә кеше әйтте. На самом деле сезгә сәхнә кысык, әмма да ләкин иң җылы, иң якын сәхнә менә шул бит инде сезгә. Шушы сәхнәдә 8 пар итеп тә, 12 пар итеп тә кыстырырга тырышып, безне дә бейтеп бирдегез. Әллә койларга алып бардыгыз. Biz de менә шушындай 4 яшьтән алып менә әйттегез бит инде, минем әткәй сәхнәгә алып чыкты дип, ничә яшьтән бит инде. Мин дә 4 яшьтән Галия бануның энесе итеп, мине сез сүрәп алып чыктыгыз иң беренче булып бит инде. Шуңа күрә нинди дә булса бәйләнешләр бар инде Фирзан апа. Biz sizне нык итеп яратабыз, ихтирам итәбез, бар булыгыз, бер булыгыз. Һәр вакытта да менә шушындай үзегезнең туган якка, туганнарыгызга, дусларыгызга, туган авылыгызга, туган районыбызга менә шушы мәхәббәттәгез бер вакытта да сүрелмәс дип әйтү урынсыз, ул мәңге дә сезнең яктан сүрелмәс дип без ышанабыз Фирзан апа. Biz sizge kuruştay tozalıq dileybiz, bәхет, шатлык, муллык dileybiz. Менә siz әйтәсез бит инде, turmuş көп сынаулар куйды дип инде. Ни өчен turmuş көп сынаулар куя? Siz Худай Тәгаләгә якынсыз. Шуңа күрә генә шулай әйтә ул Фирзан апа. Siz иң бәхетле кеше. Сезнең яраткан кешеләрегез бихисап көп. Бихисап көп. Шулар арасында без дә сезне нык итеп яратабыз. Фирзан апа, менә теге кызык итеп әйтмим инде, менә Анас Гасимович әйтте инде, на самом деле заслуженный артист дип без исемне бирәбез инде. Шушы исемне бүгенге көндә алкышлап без бирдек. Башка җирләрдә концерт куеп йөргәндә шундай исем бирергә уйласалар, исеме безнең якныкы булып калсын инде. Сез атлы тагына алыгыз булса. Шуңа форсаттан кулланып дип әйтәм инде. Менә безнең авылдан чыккан менә шундай теге сәнгатькә битараф булмаган кешеләр бик күп бит инде. Шуның аркасында инде безнең районыбызның культурасы да Аллага шөкер дип әйтергә кирәк инде. Күпмедер өлеше шушы кешеләрдән тора бит инде. Без бик шатбыз инде. Шуңардан файдаланып әйтәсем килә, Фирзан апа, сезнең алда әйтәм инде бу сүзләрне культурага бүлегенә дә инде бик шак кына нем бар, наказым бар инде. Бик матур җырчылар бар. Пожалуйста, Фирзан апа сәхнәдә җырлаган җырны җырламасыннар әле, барыбер аның хәтле җырлый алмыйлар. Шуннан тагын шуны әйтәм, менә безнең язылган бит инде монда Карыш сандугасы дип инде. Шулай ук сандугасының да төрлесе була. Күп сандугачларга тоже безнең Фирзан ападан моң алырга кирәк әле. Сезгә бәхет, шатлык, уңышлар, иҗади уңышлар, без сезне яратабыз. Hürmetli тамашачылар, авылдашлар, siz инде сезнең өчен теге билгеле, мин бу классны бик нык яраттым. Минем гомеремдә башкача мондый класс булмады. Нефтекамада мин башлангыч класслар укыттым. Бүтән җирдә сөйлим мин алар турында. Минем күршеләр дә белә Краснокамадагы. Минем дуслар да, минем класс бар иде. 32 баланың 16-сы егет иде, 16-сы кыз иде. Мин алардан 8 кыз һәм 8 егеттән торган ансамбль оештырып, бергәләшеп укытучылар белән берлектә инде, мәктәп укытучылары белән biz менә шулай еракларга барып җиттек. Әлбәттә, мондый легендар класс сирәк буладыр. Безнең бәянисыбыз Лутфуллин, Илюс, шуннан мәрхүм Илдар бар иде, аккордеонда да уйный, җырлый би. Булар кебек класс минем тормышымда юк. Башкаларны белмим, бик яратам, бик сагынам мин аларны. Рәхмәт, мине шулай хөрмәт иткәнегез өчен.
Jir oğılı. Tavışı şul kadar tiren, şulsan tübüle düşerlik, bir kirsen şıgarlık değil. Мұны şul kadar canlı ileride hislendire turgan. Көңілнің her bir yaşırın kılına yoğulup, olur da мәңгі unutulmaz. Firzene Pömit dili başarılı. Voltajның ең asıl мұңын өзінен көңіліне жиған да, sağışların kuşu bayıta saklıyor. Onları türkmüş şeşmi rayondaşlarına alıp koydu. Firzene apanın köptengi hıyalın birgelep turmuşqa aşırdık bu yıl. Tuğan rayonlu avulları buylap konsertlarga çıktık. Bik sabır kişi Firzene apa. Ağırtınğanın da, orğanın, kinetten oğluna koytup yaşanmagan tuğan үйünde turmuş kurup yatу проблемаларын yüzüne de çıkarmay. Klublarga barıp kirgeç de bir gine tapkır yigitlerinin bayan mığına koşulup rahatlanıp jırlap ola. Mikrofon kirek mi hattana? Tavışı güçlü. Onun keng diapazonlu iskitkiş halakşan tavışı aldığında biz bir olup yuğalıp kalabız hatta. Jırlap bite de tınıp kala. Has tağdağı sanduğaş. Birazdan barlığı da sezilmeye başlayanı. Bir kimge de kumaşa olamay, akıl da üretmey, yarım tavuşqa gına engeme suzan. Гадәттә баянчы белән. Тема шул гел бер. Җыр, сәхнә, авыл. Авырткан аякларына шакына басып сәхнәгә менә. Һәм бөтенләй икенче кешегә әверләдә куя. Әйтерсең лә туган моңнары аның күңеленә куанып элә. Әйтерсең дә гади авыл сәхнәсе İn zatlı, in güzel urun. Zalını kötüre, alkışlar hem şeşekler jıya. Her bir tamaşaşının көңіліне yol taba ol. Soqlandık biz size, Firzene apa. Sizin bilen konsertler koyu bizning kollektiv üçün sahne ustalığı dersi de buldu. Unutulmaslık günler. Birden üçün sizge şın көңілімізден рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм карашка моңлы кыз үстергән өчен дә рәхмәтебезне әйтәбез. Район мәдәният сарайының концерт төркеменнән сезгә иҗади бүләк концертыбызның бәләкәй генә бер өлеше kabul edip alığız kadirli dostlar. Yaşlık dostum gitti, tuğan yakıtan, emin kaldım yalnız başıman. Tuğan yok izini ul, kunyerden bizim yok, sağındırır ali, tuğan yok izini. Paytıkan, ışılar tesili, yaşlık dostum paydır birer şart. Yolda adilir, düşlerine girir, sağındırır ali, tuğan yok, uzakta adilir. Düşlerine girir, sağındırır ali, tuğan yok.
birge yürgen tuğaylarda tanış idi kargül mersukma İngaziden geyde yürekte gül yaşı sağındırır alim tuğan ya İngaziden geyde yürekte gül yaşı sağındırır alim tuğan ya sağındırır alim tuğan ya sağındırır alim tuğan ya Ruslan Kabulov hem Olmaz Rozepov. Sizning oldingizda jurchi qizimiz Gulna Sharifulina. Senin kara kaşların, senin kara gözlerin, senin yağımlı yüzlerin, yolda senin gözlerin. Senin kara kaşların, senin kara gözlerin, senin yağımlı yüzlerin, yolda senin gözlerin. Ben seni yaradım, yaradım, yaradım. Ben seni barber, yüzümde karadım. Ben seni yaradım, yaradım, yaradım. Ben seni barber, yüzümde karadım. Sandığı görsen iyiydi yolga dizilgenlerin. Bir gün bilmey yüreğimnin nege üzülgenlerin. Sandığı görsen iyiydi yolga dizilgenlerin. Bir gün bilmey yüreğimnin nege üzülgenlerin. Ben seni yaradım, yaradım, yaradım. Ben seni barber, yüzümde karadım. Ben seni yaradım, yaradım, yaradım. Ben seni barber, yüzümde karadım. Alma boqşasına kerem, ko'rgan shashimni sutam. Senkidan sabr edim, kerakli menga butam. Alma boqşasına kerem, ko'rgan shashimni sutam. Senkidan sabr edim, kerakli menga butam. Men seni yaradim, yaradim, yaradim. Men seni barber, yüzüme karadım. Men seni yaradim, yaradim, yaradim. Men seni barber, yüzüme karadım. Suyup yaşayın. Bäxtli bulunuz. Rahmet. Gulna Sharifulina. Qaytdingmi? Tapışkılar şunda, işim tügündü.
Nerede samında tapış yemegen bulup, yok şatlanıp durgan bulasın. Nerede yalan kalıplarını ki, kimden kötü bu tarafından, Malik nama? Сиңа приятно болсын деп кидим инде. Sen bana kolatsız da приятно. Значит, Malik'ten tutarsın. Takıp gider değişme. To'xta mine. Zo'r sumkalar tutib, ostanovkada bosib turar edim. Mashinasi bilan kelib to'xtadi da o'tirtib olib ketdingda. Niye oturarsın? Ana avtobus koydur. Yürü. Senga mana tega g'iybatchi Alfiya suyladim hali. Elfiye? Elfiye tuğur. Elfiye dur süley. 9 etajli uyning 8 etajındagi erlarning har birisine kunashib chiqdim. Endi shu Malikni qoldimi endi? Malik, oturasın da onun maşinasına oturasın. Sen o'zingdan ayıpla. Mana bugün bizim partiyamizda o'zi tega to'plarida bir mushuk bilan sirashib turdingmi? Durustmi? U mendan adresini so'radi, adresini. Men ularga aytdim, qo'ydi ekanligin. Bilmem narsa so'raganim, ne so'radi? Demanın ikinci günde şu ağaçlarına kestim. 5 kişi bitirem. Birini de kaldırmayın. Çok! Hıvat etmez bu işgamı izdivası. Gidemeyin. Gidersin? Hayır. Çok. Прощай. Gidemeyin çok. Скатерть дорога. Gulama ağ şeyde o. Pıralı. Benim naskılar koya. Kırışık koya. Ana vannada yolgan elenip durar. Nerede geliyor sana? Ana Malik namın yok. Çok. Пока. Baka. Gidemeyin. Nerede пока? Zaman пока. Mesela kız koydalı. Ana kurşilerge kirip gitken iyi. Malik ama. Öylesin. Kurşalar dedim, Malik görüldü başağımın kızına. Öylesin benim 28 yıl boyu salgandık. Uyumda durup kalır böylesin mi, jaylığına. Öylesin ben 3 yıl boyu halalık şaman jigan, karavat olan. Karavat. Sen Malik bilen yokları böylesin mi? Yok indi hatun. Пропадешь. Sen de görüşürsen ki bilen пропадешь. А мен не пропаду. Mine, dostu koşkanlardı. Yerlerge, bir hatun bile yoklasan, 100 tane takışta minalı, akşam işlimalı. Bir rakına okşanı şersin. Arkadaşı. Oy ana 200 som. Nasıl? Bütün hatun sen ne böylesin bana? Bayım böyle nasıl? Yani sen gittin yaşanmaysın işte öyle. Yok. Şu, gidem. Mine, epey tutuvam gidem. Gidem. Etkelerine varıp 2-3 saat durup atkan bala da indi. Öyle. Benim öyle 3 yıl kuhnaya girgenim yok. Temiz kırladım bu boşanma. Danışık Malik mi? To'xtadi mine. Sen 3 yıl mine kuhnaya kirmeyen orkasında ana şu Selim babaydan o'tkirletdim deyindi kurşilar. Malik işini salim mi? Şu hatun, gidem, gidem. Gidip baram değil mi? Şu, baka. Gidem değil mi? Juana kayıp gider. Gideceğim şimdi. Haydi. Yine işten koydum. Oturalım yine. Yağlı etsin yaratkan. Başını pişirdim tokmaş kesip. Ana, Malik başlasın tokmaş başını. Bir girek gün çıksın da indi. Karalı hatun, sen beni yoruldasın mı? Yoratam karıştı. Oluşma! Yorursam ya göğe çıkmasın. Sen beni indik dönüşün göğe çıktın. Aytalı, göğe çıkması birası bile uçtun mu? Yok. Oluşma! Sen bana göğe çıkasın batır edin. Bana ne batır edin indi, yuvanda tuğulayın. Yalan indi, yalan ubıştım. Gel bana, bunlara! To'xtali. Bir değil 16'da tanıştık. 18'de evleniştik. Senin bilen görmüştüm. Yumuşatı bir gelmiş hanım, 15'te yumuşat. Şu, gidem hatun. Bulmay bulay. Bana gitmezsin. Kuday takalarında cevap veresi var. Edi bile an gittim ben. Şu, baka. To'xtali. Eyda kiralik. Koya barasın. Bana Osman abi bilen kıyamazdı. Dönden boyu kanla bakan soğuşalar. Yerden Osman abi eydi. Kıyam gitmeyin de balalara tekerek gelsin. Iskartıklı darıga. Şu. Yalan indi canım. Gitmeyin de.
kimin aytasın? Ayıp etmemek. Artist ona. Bola yedik bola. Ona şuna gidin. Döner Reyde. Var, sal aşığına, bölge gitmeyin. Reyde. Güzeliye Ahmediyanova, Şahit Farkullin. Halk kıylarını tizme. Garımında olmaz Rezepov. Olmaz Rezepov. Sahtede Elfine Nurkayeva. Taram oynat taram vay şiirlere bakışamay. Şırnat taram biyip taram kırıp taram oynat taram vay şiirlere bakışamay.
Oy jirlerim uşamay Canıkaylarım Koy jirlerim uşamay Koy jirlerim uşamay Elfine Nurkayeva. Büyüşü yigitimiz İlmir Faridonov başkarığında Tatar yigitleri büyüğü. Sahnede yoratkan jırşıbız Ruslan Halikov. Barşalı kızlar. Konaklar
Yaşlar kilgen qonaqlar barımızga selam. Bu bit şu xatım jigil, so'ng qo'l, o'ng qo'l ko'tarasida, birida so'yrasiz, birida so'yras, alqishlar. Gökyüzünde zengler, gökyüzünde dostum, balkıp kırgan yoldaş şikerle. Yaşgınlarım, yaşgınlarım sine erzelim, sine kırklarım sikemeler. Yaşgınlarım, yaşgınlarım sine erzelim, sine kırklarım sikemeler. Yuvaylar, ağlatanda olsun, ağlatanda dostum, işitemsin soyurayı sarıdı hoş. Minne jıllı jıllı manın belene bergen, yüreğimde boylar tüysulaş. Minne jıllı jıllı manın belene bergen, yüreğimde boylar tüysulaş. Gözümü yumsal, yeşildir inde, sigarasın milem, barışamada. Usuzasın, şapkarasın, kelebekeliyle, silsin aşığında, barısında. Usuzasın, şapkarasın, kelebekeliyle, silsin aşığında, barısında. Bizim uğram Buyrap uzasırda, uzatmasın yürek yollarımını. Yırmakını bilsin bizim uğramanlara, dolar bulsanlara çırımına. Yırmakını bilsin bizim uğramanlara, dolar bulsanlara çırımına. Yırmakını bilsin bizim uğramanlara, dolar bulsanlara çırımına. Dağlar bolsa dağlara çırpamadır. Ruslan Harikov, Olmaz Razapov. Qadrli do'stlar, Ovulima qaytam deb ismlangan shu konsertimizni to'liq versiyasini ko'rasiz kelsa, ertaga sizni Tuban Qorish Ovul madaniyat yurtida kutib qolamiz. Менә хөрмәтле авылдашлар, шушы талантлы егетләр, кызлар белән мин 10нчы көн концерт куеп йөрим. Үзебезнең районда шундый талантлы яшьләр булуына, шундый матур җырчылар, биючеләр, баянчылар булуына мин бик шатланам. Алар белән мин 10 яшькә яшәрдем. Рәхмәт, Фирзан апа. Кичә безне дәвам итеп сүзне Фирзан апаның бер туган апасы Фәнирә Әхсән кызы Муллаяровага бирәбез. Рәхим итегез. Самысыз хөрмәтле авылдашлар. Безнең сеңелебезнең иҗатын хөрмәт итеп килгән улыгызга, кешегезгә, район хакимиятеннән килгән вәкилгә, авыл хакимияте җитәкчесенә, район мәдәният сарае хезмәткәрләренә, сеңелебезнең укыткан укучыларына һәм гомумән кемнәр аны hürmet etip şiirler yazganlar, jırlar бүләк etkənlər, үзенең изге күңеленнән чыккан тәмле сүзләрен бүләк etkənlər. Сезнең барыгызга да зур рәхмәтемне белдерәм, үземнең апам, абыем, кеше туганнарым исеменнән. Без сеңелебез Фирзанә белән, энекәшебез Наил белән шын күңелдән горурланабыз. Сеңелебезнең көчлелеге имәннәргә тиң. Аңа моннан соң да шушындый көчле рухлы булып, үзебезнең туган халкыбызны,
туган жерибизни яратып яшәүн телибез. Һәм үземнең гаиләм исеменнән дә, үземнең балаларым исеменнән дә барыгызга да зур рәхмәтемне җиткерәм. Һәм инде сеңелем сиңа күңелең саф, ой хыялың изге, кылган эшең бары изгелек. Без телибез сиңа барыбызда нык тазалык, гомер иң элек. Гомер белән тазалык булса, иҗат тишмәң саекмас, өстәлер генә. Бүген дәртле җырың яңгырый, туып үскән җирләрдә. Киләчәктә дә бирешмә, каршы искән җилләргә. Рәхмәт сиңа сеңелем, без синең белән горурланабыз. Шулай ук шушы сәхнәгә Фирзан апаның туганнарын да чакырабыз. Рәхим итегез, әйдәгез. İhlas kutlayız. Sine tozallık, isenlik, sağlık tileybiz. İcadi oңышlar. Biz Firzan apa bilen her vakit birge bulduk. Her vakit hal bilişip durabız. Koygalar da kişirdi. Bugülmedi, sıkılmadı. Allah'a şükür. Bir kirekli kineşler bire Firzan apa bizge. Söyleşip gideriz de, ладно, сіңілім, давай не будем о грустном деп әйтіп қоямна. Шул хәтлі оның ақыллы кеңешләріне шок батмалы. Шуннан Фирзан апаның хәлін білмәді деп звонит етсең, сіңілім, сөйләшерге вақтым yok, репетицияға кетіп барам. Звонит етем, сіңілім, мен концертқа кетіп барам. Bir-iki күннән звонит етсең, сіңілім, арып тұрам әлі, концерт қойдып түшә. Bir boş vakti da yok Firzan apamın, bir boş vakti da yok. Sina icadi oңышlar, Ak Kalfak'ta bir uzak hizmet iterge, Firzan apamızın Ak Kalfak'ta grupasında da yürüyeyim, uyuşturdu bu yanda. Sina tozalık, senlik. Рәхмәт. Бу минем яраткан абыйым әнәсенең кызы, улы кызы Светлана һәм улы Фидан. Исәнлек телибез сиңа. Шулай бергә яшик. Без күрешеп торабыз. Менә минем терәкләрем инде ул. Фидан Нефтекамада яши. Минем эшләремә килеп булышучы куянда. Мине монда алып кайтучы машина белән алып китүче иң зур терәгем Фидан, аның гаиләсенә, әнисенә, туганнарына барысына да мин тазалык, бәхет телим. Монсы минем кияү. Firzan apa sizне юбилейгез белән. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Авылыма кайттым. Моңнарымны саклый күңел түрендә. Үзгәрмәдем. Ялан аяк күлдән су ташыган кыз мин бүгендә. Үзгәрмәдек. Авыл баласы без. Кушылып җырлый торган гармунга. Җәйләр җитсә җиргә ашкынабыз. Тынлык эзләп сусап җыр моңга. Туган җирдә калган бишек җыры. Әнкәй моңы, әткәй сүзләре. Тәүге мәхәббәтем калган монда. Сукмакларда барлы изләрем. Авылыма кайттым, бала чакны, яшьлегемне эзләп сагынып. Мөлдерәмә тулган хисләремне, былбыл булып, җырлыйм талпынып дип, сәхнәдә янә якташыбыз, моңлы сандугашыбыз
Firzene Fametdinova Aslamova. Alkışlar kızlar. Yaktı kıyas jirgen nurlar siler Doğumlarda şeşkeye duran Yıllar öte yüreklerini üzüp Dostlar gidemem dilik yıllar Bir yüreğim bende tutamazsın Sarmışlarımda bulan gülü şanım Ağı bula bula kolasın Bakır günler gitti bizge dağılır Dik basma yürek yarası Bir yüreğim bende tutamazsın Sen gökte yüzgen tuğan ayda Jirge sibe üzünün nurların Yürek nurlarımı jırna salın Sizning için jırlayın dostlarım Bir yüreğim berde tutamazsın Firzene Fametdinova. Hazır kumlera bir dal böbüle Dağlar
Gelsem dilim beyler bir küresi kilim zagzılık kara Bayanda Olmaz Rajapov, Boshqirdiston Respublikasining Otqazon madaniyat xizmatkari Noil Gallamov. Шундый бәхет тиде. Наил белән, Алмаз белән бергәләп чыгыш ясау бәхете. Аллага шөкер. Сәхнәдә Фирзанә Әсләмова һәм Наил Әсләмов. Bakıtızdan doğan yerim yıllar baynar ile Köke açtan ırdalar Kılağıda ile Kılağıda ile
Büyük şair Mustaylı Danıklı Nemiciri Şaya bir gün Salavatay Bitmez batının teli Bitmez batının teli Başkırtıktan duran biri Tanrı aşılar izli kayra Yıllar gülleri Gül şeşekli gülerek Yeşil duvaylar ile Yeşil duvaylar ile Başkırtıktan duran biri Başkırtıktan duran biri Yırma kaynar ile Gökyaş var Yılan ile Yılan ile Başkırtıktan duran biri Tanrı aşılar ezri kaynar Yıllar gülleriyle Gül şeşekli gülerek Yeşil dumaylar ile Yeşil dumaylar ile Başkırtıktan duran ile Sandım aşkla ezri kaynar Yıllar gülleriyle Gül şeşekli gülerek Yeşil dumaylar ile Yeşil dumaylar ile Başkırtıktan duran ile Sandım aşklar ezli kaynar Yıllar gülleriyle Gül şeşekli gülerek Yeşil duaylar ile Yeşil duaylar ile Başkırtıktan duran ile Sandım aşklar ezli kaynar Yıllar gülleriyle Gül şeşekli gülerek Yeşil duaylar ile Yeşil duaylar ile Başkırtıktan duran ile Firzene hem Nail Aslamovlar. Kadirli tamaşaçılarımız, şunun bilen Firzene Pametdinova Aslamovanın jırlı muңlı ijadına bağışlangan kişemiz tamam. Olda tағы da zorraq ұшырашулар. Boltaj danın yoklap ılı sahnelerde шығыш ясаулары. Яңа жырлар, konsertlar kötsün sizni Firzen apa. Alkışlar bilen tағы da bir tapqır Firzen apa hem Nail Aslamovlarga. Kadirli dostlar, şulayaq bugünkü şuşu matür kişeni video proyektorda ko'rsatib borish yigitimiz Irnaz Zakirov. Ул да bizning yuqori Qorish avli qizi Osiya Razitkinovaning talantli o'g'li. Aniga alqishlab olaylik. Hamda endi bugungi ijodiy kishani uyushtiruvchi ham shulayaq ssenariy avtori Gulnora Zinnatnur qizi Shaymuhammadova. Birabir Firzen apa. Hürmetli yoldaşlar, şın көңілімнен рахмет етесім келе. Шушы кишені uyuştururға мен тәқдим еттім Дамир Маулитхановичка январ айында өкметі меңа бит 60 жылда Дамир менің ауылға қайтып жырлайсы келе деп. Олар меңа қаршы келмәділер. Рахмет мәдәниет сарайына, рахмет администрация жетекшілігіне.
Рәхмәт ауылдашларга, рәхмәт үзебезнең сельсовет администрация җитәкчелегенә. Гомумән, тамашачы булса җырчы яши, тамашачы җырчыга көч бирә. Сез миңа көч бирдегез. Мин әллә күпме энергия алып кайтып китәм, Алла бирсә, Краснокама районына. Шунлап та шушы концертны оештыруга үзенең иң зур көчен кертте Гөлнара Зиннатнуровна. Гөлнара, сезгә аерым рәхмәт. Егетләр, барыгызга да рәхмәт. Сез минем күңелемдә яшьлек булып истә калачаксыз. Рәхмәт. Рәхмәт, Фирзәнә апа. Алкышлар. Шулай ук безнең тавыш операторыбыз Фидан Юнусовка да алкышлап алыйк, кадерле дуслар. Рәхмәт. Тагы да бер зур алкышлар. Фирзәнә апа, әйдәгез, алга барабыз. Наил, сезнең көчле алкышлар арасында Фирзәнә апа Мөттинова Әсләмова һәм Наил Әсләмовлар. Сезгә инде, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге кичне шулай тулы заллар белән безне белән алкышлап утырганыгыз өчен, бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен сезгә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Таза саусыз сәламәт булыгыз. Дөньяларыбыз һәм шак имин булып, менә шулай күңелле очрашуларда гына очрашып торыгыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, дуслар.